2 ай үткәч сугыш башланган. Миңа 2 ай вакытта әтием сугышка киткән. Ул инде киткән вакытта көт кызым кайтырмын дип үйдән чыгып киткән. Мин бишектә ятып калганмын. Әни инде кулына алып, мине әтине озата чыккан. Безгә әни дә булып, әти дә булып, безне тәрбияләп, үстерде, безне укытты, кеше итте. Аның инде урыны җәннәттә булсын. Мин әтиемне белә ничектер безнең өйдә инде гел шундый ялгызлык, ятимлек турында сөйләшү бара торган иде. Әле мин аны аңлап та җиткермим. Шулай бер вакыт мин тәрәзә төбендә утырам. Безнең ишек алдына бер ир-ат килеп керде. Миңа ул вакытта инде 3-4 яшьләр булдым икән. Киштән бик нык кына яңгыр яуган иде. Яшеннәп, давыллап. Мин уйладым инде, безнең әти кайткан икән дип. Әле бу турыда киңәшләшергә өйдә бер кеше дә юк. Ул инде көрәк алды да, ул вакытта безнең көрәк тә юк, балта да юк инде. Күрше Гайфетдин абзыйлардан көрәк алып чыгып, шушы киртәләрне, кыймаларны тиргезергә тотынды. Һәм обед вакыты җиткәч, әниләр урактан кайттылар. Әни урактан кайткач, булар тагын кочаклашып елаштылар. Мин тагын бер кат дөрестән дә бу безнең әти икән дип уйладым инде. Ул бер буханка ипи алып килгән иде. Шәйләр эшкәннән соң әни кабат уракка китте. Бу ир кеше инде яңадан да шушы кыймаларны тиргизеп калды. Һәм ул инде китеп барды. Ул кара сумкага салып, бер буханка ипи алып килгән иде. Шул сумкасын тутып китеп барды. Мин инде моның кара бу калмады, бу безнең әти түгел икән дигән фикер башка килде. Шулай итеп, мин әтиемне гел көттем. Мин генә көтмәдем инде, бөтен үй эчендәге шушы 5 бала да әтине кайтыр дип көттек. Аның инде югалган хәбәре 42нче елда ук килгән булса да. Безнең үй зират буена урнашкан инде, зираттан 4нче генә үй. Зират башыннан берәр кеше сумка күтәреп төшсә, мин инде бигрәк тә безнең әти кайта икән дип, мин аның каршысына йөгерәм. Юк, бу кеше мине күтәреп тә алмый, мине танымый да, мин кабат моның артыннан төшәм. Бу мин әйтәм безгә керер, минем әти булса. Юк, ул кеше безгә керми, үтеп китә. Бу да безнең әти булмады дип, менә ничә еллар буе мин шулай көттем. Без яз җитүгә ялан тәпи инде урамга уйнарга чыга торган идек. Анда трак сикерәбез, скакалка сикерәбез, шулай итеп уйныйбыз. Һаман да әле караш шул зират башында була торган иде. Шуннан соң инде бик күп еллар үтте, мин әтинең кайтмасына ышандым. Аның карточкасын күрәсем килде. Шуннан әти белән бергә эшләгән кешеләрнең һәрберсенә йөреп чыктым. Мин әйтәм, сездә минем әтинең карточкасы юкмы? Шуның карточкасын гына булса да күрәсем килде. Аның бар иде бер карточкасы. Без аны кичкенә вакытта бер генә түгел, иптәшләре белән төшкән. Гани абыйлар, Салих абыйлар, Мулла Әхмәт абыйлар белән эшләде инде ул РТИСта эшләгән, ул МТИСта. Шулар белән төшкән фотосы бар иде. Без аны инде менә бу безнең әти дип уйнап, без аны югалтканбыз, саклый белмәгәнбез. Олайгач та, шулай пенсия яшьләренә җиткәч тә, тагын бер кат йөреп чыктым. Курмалада Хәмзә абый бар иде, әти белән бергә эшләгән. Оннан сораштырдым. Үзем барып сорашмасам да инде балалар аркылы минем әтинең карточкасы юк микән дип. Менә пенсиягә чыккач, мин дин юлына бастым. Намаз укыдым, ураза тоттым. Шуннан 1907 ел иде бу. Шул иртәгә гаит дигән көнне мин әтиемне төшемдә күрдем. Ул мин клубта җыелышта икәнмен дим. Әйдә Зилирә сөйлә әле диләр миңа. Мин әйтәм, мин нәрсә сөйлим инде? Мин җырлыйм да, елыйм да инде дидем. Әйдә әле кызым, шушы сине җылатып үстергән сигертмәне чыгарып ташлыйк әле без диде ул. Сигертмә инде ул аны хәзерге яшьләр белмиләр.
Элекке кешеләр беләләр инде, тимер сиертмә түгел, агачтан ясалган шулай бер башаның бүлмә тактасына беркетелә, бер башына бишегеленә иде инде. Шул сиертмәне чыгарып ташлыйга диде. Һәм без әтием белән шул клуб янында түгел, мин укыган Норма мәктәбенең бер зданиесеннән бер 6-7 метр булыр шундый сиертмәне сөйрәп чыгарып ташладык. Менә беренче мәртәбә шунда мин әтиемнән кызым дигән сүзне ишеттем. Һәм сикереп тордым да, инде минем улым Фәнил ул вакытта нәрсәгә торган булгандыр. Улым, җаным, мин әтиемне төшемдә күрдем бит дидем. Әле ул үзе инде әтисез үсүнең нәрсә икәнен белмәгәч, аңа бик аптырап калмады. Әни, җылама әле, диде инде. Шуннан иптәшемә әйттем инде, Гайфи, мин әтине төшемдә күрдем бит дип. Ул да бик аңлап җиткермәде, чөнки алар бит әти белән үскәннәр. Әтисезлекнең нәрсә икәнен белмиләр. Минем шуның хәле сыкранып, әтиемне күрәсе килгәнемне алар әле аңламыйлар иде. Онда да берәр кешедән сорарым күктиям инде, минем әтием ни рәвешле иде ул, син беләсеңме аны дип. Чөнки шуны сорарлык кеше бер кеше дә юк. Күрше тирәдә инде безнең олы кешеләр дә үлеп беткән, Нәкыйб абый да үлгән. Шуннан Газим абыйга йөгереп кердем. Газим абый инде безнең олы абый белән бер яшьтә. Ул инде әтине хәтерли торган кеше. Газим абый, мин төшемдә әтиемне күрдем бит бүген. Менә ул нинди йөрәк кеше, син миңа әйтеп бир әле. Менә мин шушындый кеше күрдем, тәбәнәгрәк буйлы, аксыл күлмәк кигән, көрән чалбар кигән, ялан баш. Миңа кызым дип әйтте дип әйттем инде. Хай Зилирә җаным, шат әтиең инде диде ул миңа. Шуннан мин дә аннан җылап чыгып киттем инде. Хәзер минем Казанда апайым, иң олы апайым Казанда яшидер. Кара әле, мин әйтәм, мин моны апайга шалтыратыйм әле телефоннан. Апайдан сорыйм әле, ул белә бит инде моның төгәлен дип. Апай, мин әйтәм, бүген мин әтине төшемдә күрдем бит, әтиемне күрдем. Дим, менә шушындый кыяфәттә дип. Хай сеңем җаным, шат иткән безнең әти инде ул, диде инде ул дагын. Менә шуннан соң мин әтиемне эзләүдән туктадым. Мин дөрестән дә әтиемне беренче мәртәбә төшемдә күрдем. Һәм ул минем янәшәмдә һаман да яши. Ул инде дөрестеге әти белән үскән кешеләргә бик искитәлек нәрсә түгел. Әмма менә гомереңдә бер генә мәртәбә булса да әтиеңне күрү һәм аның сиңа кызым, балам дип эндәшүе, ул инде минем йөрәгемә сармай булды. Но әтисез үсүнең авырлыклары бик күп булды инде аның бала вакытта. Зириктән утын ташу, менә зирик ташып, бездә 5-6 тракторист торадыр инде, алар изәңгә сузылып йоклыйлар. Алар тырышка мин 3-4 классларда укыганда инде сәгать 6-дан торып бер тәлинкә бәрәңге пешереп куя торган идем. Алар тырышка һәм алар миңа бер сынык ипи бирәләр инде. Бүген бер сынык, берсе, икенче көнне икенчесе, өченче көнне өченчесе, шулай итеп атна буена инде берәр сынык ипине без әни, оннары апайым бар инде, миннән олы, башкалары инде Фузуда иде. Нәрсә өчен менә зиратта шушындый давыл булса, агач авар иде. Агач ауса, аны кемнәрнең әтиләре бар, шул кешеләр пышкы белән буйга салып, үзләренә алып калырлар. Бунсы миңа, монсы миңа дип кәүсәсе. Ә безнең пышкы да юк, балта да юк. Безгә инде аның ботагын әләгәдер. Шул ботагын өстерәп ташып, шулай итеп яши торган инде. Әни бик тырыш хатын иде инде. Ул безнең бишебезне дә үстерде, Аллага шөкер. Хайваннар асрап тордык. Аннан җәйгә чыксак, җәй буе башка күтәреп пешән ташый торган идек. Хәзерге тормыш инде ул безнең балачак белән чагыштырганда бик күп аерма. Аны меңнәр белән генә дә санап бетерә торган түгел. Хәзерге тормыш бик рәхәт, ашарга бар, кияргә бар. Шулай да балаларга әйтәсем килә, әти-әнинең кадерен бик нык белергә кирәк. Чөнки бар тик ата-анасының кадерен белгән кеше генә Аллаһ Тәгалә дә әйткән бит.
шул кешеләрне генә оҗмахка керттермен, шул кешеләргә генә мин мал бирермен, шул кешеләргә генә тазалык бирермен дип, әле аны яшь вакытта аңлап җиткермисең. Үсә-үсә тора-тора ул инде искә төшә. Менә һәрберегез дә шулай тәүфиклы, бәхетле булып үссәгез иде, ата-ана тигезлеге белән. Безнең әни Шомыртым дигән җырны бик матур җырлыйдыр инде. Шуны җырлап карыйм әле. Яртымда шымыртым бар, янмарында чияләре шул, яннарында чияләр. Чияләре дә безгә карап, сез бәхетле дияләр. Чияләре дә безгә карап, сез бәхетле дияләр. Biz инде бәхетле булмасак та, безнең киләчәгебез бәхетле булыр диелгән сүз булгандыр инде бу. Менә хәзерге киләчәгебез, хәзерге тормышыбыз бик бәхетле, Аллага шөкер. Балаларым белән бик әйбәт торам, кече улым белән торам мин, килинем дә бик әйбәт, балаларым да бик әйбәт, киленнәрем дә һәрберсе. Алар сәламәт булсалар, шулай бергә матур итеп гомер итәргә язсын безгә.